Assalamu alaikum muhterem milletteşler. Yazның şirаттагы көнне аяк бастык. Аяз бер кайчан да ялгыз килми. Үзе белән якты хыяллар, өметләр һәм ышаныч алып килә. Кемгә нәрсә җитми, шуны бүләк итәм. Һәр кемнең бер нәрсәгә ышанычы була. Тик синең ышанычың Аллаһ булсын дип язып калдырган Җәләлетдин Руми хәзрәтләре. Менә шундый кыска гына насихатлар белән бүгенге җомга чыгарылышын башлыйбыз. Барыгызга да нурлы көннәр, имин, хәерле эш атнасы насыйп булсын. Җомга вәгазендә ифтар хикмәтләре, аны уздыру мөмкинлеге һәм аның фазилат саваплары хакында сөйләнелер. Ярдәм мәчете имамы Фәнис хәзрәт Мингәрәев вәгазы. Дәрдемәнд исемендәге татар мәдәнияте үзәгендә Шәҗәрәм дигән ярыш узган. Балалар һәм үсмерләр үз нәселләрен барлый. 44 май аенда язучы Нурихан Фәттахның шул исемдәге повесте буенча яңа кино төшерелә. Режиссер Александр Долгов бу куелышны актуаль һәм әһәмиятле дип саный. Әдәм баласының үз шәҗәрәсен, туган авылының, төбәгенең тарихын белү таләбе борынгы әби-бабаларыбыздан ук килгән. Шәҗәрә буыннан буынга тапшырылган, соңрак кәгазьгә төшерелеп, балаларга, оныкларга мирас итеп калдырылган. Шәҗәрәләр безне үткәннәребез белән тоташтыра, кем булуыбызны ачыкларга ярдәм итә. Шул рәвешле Казан кооператив институтының Дәрдемәнд исемендәге мәдәният үзәгендә дә бу көннәрдә менә шундый Шәҗәрәм дип исемләнгән зур ярыш бәйге үткәрелгән. Һәм сабый балалар да, үсмерләр дә бик теләп үзләренең нәселләрен, нәсел агачларын барлаганнар, нәсел тарихын ачыклаганнар. Бик изге кирәкле гамәл. Шәҗәрә төзү ыру агачын һәм буыннар тезмәсен барлау белән генә шикләнми. Нәсел, гаилә тарихы ул ил тарихының да бер тармагы дигән сүз. Казан кооператив институтының Дәрдемәнд исемендәге татар мәдәнияте үзәгендә Шәҗәрәм дип исемләнгән ярыш үтте. Ул инде 4нче ел уздырыла. Жанланганнан жанлана бара, чөнки кызыксыналар, үзләренең ата-бабаларының килеп чыгышы белән мәктәптә укытучыларда нык кына эшлиләр. Менә безнең заманда мондай үзенең нәселеңне өйрәнү дигән нәрсәнең заты да юк иде, ләкин менә хәзер үзенең борынгы бабаларың белән кызыксыну, аларны эзләү архивлардан һәм өлкән кешеләрнең истәлекләреннән эзләп, шуларны матур итеп кагазга яки башка материалга төшереп, хәзер укучылар шуның белән шөгыльләнәләр. Бу бик куанычлы күренеш. Ярышта катнашучылар асылда мәктәп укучылары, әмма араларында балалар бакчасына йөргән бер бала һәм медицина көллиятендә укыган бер кыз да бар. Барысы да бик зур, гаиләләре өчен әһәмиятле эш башкарганнар. Бу конкурска без бик узак әзерләндек. Моның өчен баштык без инде архивлардан үзебезнең нәселдә кешеләрен таптык. Һәм инде ахырыннан тагын үзебездән үстәдек шулай ук. Һәм инде бу бик вак эш, аңа инде шулай бик барлык детальләрне карап эшләргә кирәк. Һәм инде әйберләрне калдырмыйча, онытмыйча, буталмыйча язарга кирәк инде. Гырурланырлык эш, чөнки без үзебезнең нәселебезне шуның белән дәвам итәбез, калган буыннарга тапшырабыз. Һәм инде бездән калган балалар, оныклар, оныкчыклар аны дәвам итер дип бик теләп торабыз инде. Укытучы бу конкурсында әйткәч, мин әзерләнә башладым, туганнар аша мәгълүмат эзли башладым һәм мин китап таптым, үзебезнең туганыбыз Раис Шаһи һәм анда безнең шәҗәрәбез бар иде. Мин шул шәҗәрәне кулланып һәм туганнар мәгълүматын кулланып үз шәҗәрәмне ясадым һәм мин үз эшем белән канәгать, чөнки һәрбер кеше үз нәселен, үз шәҗәрәсен, буыннарын белергә тиеш дип уйлыйм. Кем үз шәҗәрәсен белә, ул нәсел һәм халык бер кашан да юкка чыкмый. Гали бабай бик уңган кеше була. Ул парторгта, төзүчедә, сантехникта булып эшләгән. Бабайның әнисе Гөлфия исемле. Әгитү фабрикасында алдынгы төзүче булган. Мәктәптә туган якны өйрәнү түгәрәгендә алып барам һәм балаларны ничек тә менә шундай иҗади эшләргә һәм шушы иҗади эш аркылы үзләренең тамырларын
білсіннер, көбірек қызықсынсынlar үшін, бүгінгі күнде балаларына тарих біле қызықсындыру бик ауыр. Менә шушы алым арқылы оларға аны сіңдірге тырышабыз инде, ниндидер юлларын табып. Һәм менә бу шәҗәрә конкурсында катнашу өчен инде без алдан ук менә аның күрүгә үк инде мин балаларга әйттем, һәм балалар да бик теләп бу эшкә кушылдылар. Бабай bunlar шылбыры Исурга барып тоташа. Ул агач эшен бик ярата. Исур минем әтием. Шәҗәрә төзү белән шөгыльләнү һәр кешенең тормыш юлына, күп санлы кардәш руның багланышларына ачыклык кертә. Андый эзләнүчән тынгысыз затлар гаилә тарихы аша үзенең кемлеген, чыгышын, туган нигезенең үткәнен генә түгел, бәлки әле халкының да бай һәм катлаулы тарихын ачыклый ала. Санкт-Петербургның Җәмигъ мәчетендә балалар арасында Коръән укучылар конкурсы узган. Ул бу мәчеттә беренче гыйбадәт кылуның 110 еллыгына багышланган. Балалар һәм өлкәннәр изге чарада катнашу һәм изге китапны иң яхшы укучыны тыңлау өчен Җәмигъ мәчетенә җыелган. Бу хакта Россия мөселманнары дини җыенының матбугат хезмәте хәбәр итә. Дөньяда нинди яңалыклар, нинди үзгәрешләр бар? Булар хакында гадәттәгечә Алия Сәлимҗанова сөйләп узар. Каталониядәге Айтона муниципалитеты алсу төскә чумган. Чөнки биредә шафталу чәчәге ата башлаган. Туристлар шау чәчәккә күмелгән агачларны карап хозурлана, фотога төшә. Мондагы гүзәллек сокландыра. Машинада үтеп барышлыгына караганда агачлар бер төрле күренә. Ләкин монда кереп экскурсия ясасаң, агачларның чакрымнарга сузылганын аңлыйсың. Иксез-чиксез алсу диңгез. Бу искиткеч матур. Айтона шәһәр советы бу җирлектә фрутуризм инициативасы башлап җибәргән. Ул туристларны җәлеп итүне арттырырга, шулай ук муниципалитетның икътисади үсешенә ярдәм итәргә тиеш. Әлеге проект җәһәтеннән туристлар кырларда йөри, матур фотолар ясый, шафталуны татып карый һәм хәтта чәчәк аткан бакчалар өстеннән шарда очынуда килешеп куя ала икән. Волгоградта яшәүче Евгений Байков 1960 елда чыгарылган 10 дәнәгә якын иске ЗАЗ-965 автомобилен торгызган. Бер вакыт ул бик таушалган Запорожец сатып ала. Сатучы бабай машинаның үзенчәлекләрен, ватылса ничек төзәтәсен аңлатып бирә. Беренчесен җыеп чыккач, икенчесе, өченчесе табыла. Шулай итеп 9 автомобильгә кадәр җыела. Евгений сүзләренчә, иске машиналарны яңартуда иң авыры аларга запас частьлар табу. Чөнки ЗАЗ-965 өчен алар күптән чыгарылмый икән инде. Һәр автомобильне Евгений үзе төзәтә. Соңгы Запорожецны 2 елга якын төзекләндереп, 30 000 сумнан артык акча тоткан. Я туда много вложил своего труда, в принципе. Һәр тимер беркеткечен, һәр шырыбын үзем берәмләп карап чыктым. Яңа двигатель куеп, машинаны яңа баштан җыйдым. Мәскәүгә кадәр күргәзмәгә барып кайттым, сынатмады. Пушкина шәһәрендә үткән күргәзмәдә күпләр килеп, утырып тотып карадылар. Тупланмада әлегә 9 автомобиль. Хәзер исә Евгений 10-нчы инҗи төстәге ак салонлы машинаны яңарту белән мәшгуль. Россия Федерациясы Диния нәзарәт рәисе Рауль хәзрәт Гайнетдин Петреш авылындагы мәчеттә булды. Бүгенге көндә биредә манара куелган, подвалда һәм мәчетнең 2 катында эчке эшләр башкарыла, ярым айлар урнаштыру көтелә. Рамазан аенда аны техник яктан ачу планлаштырыла. Рауль хәзрәт мәчет республиканың иң матур гыйбадәтханәләренең берсе булачак дип ассызыклады. Инде тулайым мәчет Курбанга үтү көне үзенең ишекләрен ачыр дип көтелә. Бик матур, бик күркәм гыйбадәт йорты булачак ул, Аллаһ насыйп итсә. Мәчетне менә бик яхшы утырткансыз. Төрле яктан шундай иркенлек, һава, намаз укыган вакытта үзе биек. Россия мусульманларының диния нәзарәте рәисе мөфти Шәйх Равил Гайнетдин, Петреш районы башлыгы Илһам Кашапов, районның имам мөхтәсибе Габбас Кадыров һәм Ханский дом компаниясының җитәкчесе Ильяс Гыймадов белән бергәләп Петреш авылындагы яңа үзәк мәчетнең төзелеше белән танышты. Бу көннәрдә монда мәчетнең 2 катында эчке төзелеш эшләре башкарыла, манарасы куела. Миңа бу мәчет бик якын, чөнки мин әле инде мәчетнең
нигезе төзелә башлаган вакытта ук бу мәчеткә ничек итеп ярдәм итик икән диеп, ковидтан килгән безнең кунакларыбызны, делегацияны Питрәшкә китергән идем. Без аның фундаментында, өстендә басып, ничек була бу проект дип, аның белән танышкан идек. Ләкин авыр еллар булды. Акча табу авыр еллары, шуңа күрә мөмкинчелек булмады. Менә бүгенге көндә Аллага шөкер, күмәк көч белән, хәйриячеләрнең ярдәме белән бу мәчетебез Аллага шөкер төзелә. Мин бик сөйнәм мәчетнең түбәсен ябуда, мәчетнең манарасын төзүдә без Диния назаратыбыз исеменнән ярдәм бирә алдык. 2019 елда мәчеттә яңадан төзелеш эшләре башланып китә. 2020 елда аңа түбә ябыла. 2021-22 елларда эчке эшләре башкарыла. Ниһаять, манарасына да чират җитә. Манараны төзи башладык. Манараның бийеклеге 33 метрга менә. Бик биек манара, 10 этажлы, 10 катлы булган бер бина сыман. Кем шушы мәчет эшендә үзенең көчен керткән, дугасын кылган, финанс ярдәмен күрсәткән, физик тәне белән, теле белән, күңеле белән, безне белән булганнары өчен Алланың рәхмәте барысына да ясый. Биредә мәчеттән тыш комплекс дәресләр бүлмәләре бар, многофункциональный зал, кухнясы бар. Bütün шартлар ни нәрсә мусульманга кирәк, бүгенге чарада 21 гасырда бөтенесе куелган, каралган. 2 катлы мәчетне тулысынча Корбан бәйрәмен ачарга планлаштыралар. Мәчет 400 кешене сыйдырачак. Шунысы игътибарга лаек, мәчеттә кайбер социаль проектларда тормышка ашырылачак. Шуның берсендә менә приют человека дигән, шулай ук монда да бүгенге көндә павильон точка уже эшләнә, акчасы финансирование уже булды. Инде без бер-ике атнадан аны монда килеп куеп, уже аннан соң инде датасын билгеләп, бәлки мәчет ачканча да приют человекның точкасында ачып җибәрәбез. Бу инде приют человека дигән точка инде безнең бөтен инде Казанга Татарстан буенча эшләнә торган проект. Бу проектта безнең көненә Казанда 1300 кеше кайнар ризык белән туклана. Бу инде теге мохтаҗ кешеләргә. Шулай ук мәчет территориясендә безнең исәп бар икенче бер проект инде безнең Камил хәзрәт мөфтиебез тарафыннан хупланган Шишмә дигән проект. Бүгенге көндә шулай ук безнең егетләр скважина бур иттеләр. Әгәр дә инде суы чыкса, җир астындагы суга без хуҗа түгел. Шуңа күрә суы чыкса, Шишмә дигән проектта бәлки булыр. Ансы инде под вопросом. Шулай ук җәйгә инде благоустройство ясап, матур иттереп, неләр, агачлар утыртып, күп иттереп инде безнең глава Питрәш районының башлыгы әйтте инде безнең территорияда күп иттереп агачлар утыртырга дип. Питрәш районында бүген 22 мәчет бар. 2023 елда авылларда тагын 3 гыйбадәтханә төзү планлаштырыла. Ураза ашау üşүдән генә тыелу түгел, бөтен гөнаһлы гамәлләрдән тыелу. Рамазан айында кешенең бөтен әгъзалары да ураза тотарга тиешле. Теле дә, кулы да, күзе дә, аяклары да. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сезнең ач торугыз беркемгә дә кирәк түгел. Аллаһы Тәгаләгә дә, бәндәләргә дә. Әгәр дә без телебезне начар сүздән, күңелебезне бузык уйлардан сакламасак, гайбәттән тыелмасак, ураза тотуыбыз гади бер ач торуга гына кайтып кала. Әбит ифтар мәҗлесләре бик күркәм уза. Менә шундый мәҗлесләрнең без кадерен беләбез микән? Аларның ни дәрәҗәдә мөһим икәнен аңлыйбыз микән? Җомга вәгазы шул хакта Фәнис хәзрәт Мингәрәев вәгазы. Һәммәбезгә дә Раббыбызның улуг сәламы булса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөселман кардәшләребез. Менә без Рамазан дибез. Менә без ифтарлар дибез. Рамазанның һәм инде ифтарның асыл мәгънәсе нәрсәдә соң? Моны уйлануыбыз өчен бер кыйсага күз салыйк. Көннәрдән бер көнне булгандай 3 дус кыз. Алар тырышып, бик тақвалык күрсәтеп, укуда үзенең хирыслыкларын күрсәткәннәр, тырышканнар, хезмәт куйганнар һәм инде
үзара ифтарларда үткәрергә тырышканнар. Шуннан соң икенче көнне уйлашканнар. Тукта, менә иртәгә күрешеп, ифтарлар үткәрик әле диеп, фәлән сәгатьтә күрешү булыр дип билгеләшкәннәр. Шуннан соң икенче көнне килгәч, бер дус кызлары юк икән араларында. Уйланалар икән, ничек соң алай? Бит бер кайчанда әйткән сүзеннән калышмыйдыр. Һәр вакытта да безнең белән буладыр. Бер нәрсә булды микән әллә? Нишләп ул бүген шушы бәрәкәтле мизгелдә безнең белән юк дип уйлашканнар. Һәм фикергә килгәннәр, әйдә иртәгә иенә барып, хәл-әхвален белеп кайтыйк әле, нәрсә булмады микән дип уйлашканнар. Яра икенче көнне хәстәрләнгәннәр дә иенә киткәннәр. Шуннан соң ишеген шакып, ишеген әнисе ачкач, шушы дус кызларының югалып калган. Нәрсә әйтергә дә белмәгән. Ә үз чиратында шушы дус кызлары да югалып калган. Дөрес килдекме соң без, килергә кирәк иде мигән дигән һәр кайсысының башыннан уй фикер үткән. Шуннан соң дус кызлары да ишектә күренгәч, аның йөзендә язылган булган: "Ни килдегез сез? Нишләп сез биредә?" дип югалып калган ул да. Шуннан соң нишләргә дә белмичә иенә чакырган. Иенә килеп керсәләр, анда йорт тулы балалар ди. Һәм инде әнисе шушы дус кызларның аклана башлаган. Кызлар, менә мин ризык пешермәкче идем, ифтарга хәзерләнмәкче идем, менә өлгермәдем, гафу итегез инде мине, нишләргә соң дип торганда, кичкенә балалары әйтә ди: "Әник, безнең ризыклар бармыни? Әзерләнмәдек дигәнмени? Суыткычта ризыкларыбыз бармыни безнең?" дип йөгереп барганнар да балалыгы белән буш суыткычны ачып җибәргәннәр. Шуннан соң әнисе белән дус кызлары куйган истәлгә булганын бер телем икмәк, шуннан соң берничә бәрәңге һәм чәй. Шуннан соң шушы кызлар әйтәләр: "Без дә ризыкны капкан вакытта да, ризык безнең карыныбызны ярып төшкән шикелле булды. Нишләргә дә белмәдек. Балалары да елый башладылар, ашыйсыбыз килә дип ди. Шул вакытта без бөтенләй югалып калдык, кыелып төшкән шикелле рәвештә калдык. Һәм нишләргә дә белмичә иебезгә таралыштык" ди. Һәр кайсыбыз шушы төндә йокламады, уйланып чыкты ди. Каралы, безнең тормышыбыз нинди дә, кеше нинди халәттә яши икән, нишлик, ничектер булышырга кирәк дип без дә уйландык ди. Иртә белән күрешкәч уйладык ди. Әгәр дә без туп-турыдан ярдәм тәкъдим итсәк, ул аялачак һәм безнең ярдәмне кабул итмәячәк. Нишлик дип уйлана торгач, без дә фикергә килдек ди. Күршедә генә бер кибет бар икәнен белдек. Һәм шушы кибеттә хәләл ризыклар бар икәнен белгәч, инде без хакыбызны кертеп, шушы кеше ризыкларның төрлесеннән җыеп, шушы гаиләгә илсенлекне карар кылдык ди. Шуннан соң кич белән дус кызыбыз йөгереп килгән, шатланып, йөзендә нур балкып: "Кызлар, хәзер бездә ризык бар, һәм без ризыклы булдык. Әлхәмдүлилләh, Аллаһ Тәаланың шөкере. Әйдәгез әле, килегез әле иртәгә безгә ифтарга, рәхәтләнеп бергә җыелыйк, Раббыбызга шөкер кылып, бергә ифтар кылырбыз" дип әйтте ди. Шуннан соң без бардык ди. Барып керсәк, дөрестән дә хөрмәтле, нигъмәтле, табынлы мул ифтар хәстәрләгәннәр. Балалар шатланды, куанды ди. Баланың сөенеп, Раббыбызга шөкер кылулары безнең гомер буена йөрәгебездә уелып калды ди. Уйланыйк хәзер без. Менә бүгенге көндә безнең рәвешебез ничек кызганыч. Икмәкне, башка ризыкны борын чиереп без ташларга торабыз. Аның кадерен белмибез. Ризыкны ашасак та, без аның тәмен белмичә ашыйбыз. Әйләнә тирәбездә бит күпме гаилә, бәлки менә бер телем ипигә дә мохтаҗланып торучылар бардыр. Менә Рамазаннарда без ифтардан ифтарга гына йөреп, үзебезнең генә карыныбызны тутыру мәсьәләдә тотмыйча, кемдер мохтаҗ кеше бардыр, менә безнең бер сүзебез, бер гамәлебез, бер тапшырган хәер садакабыз, бәлки кемнедер бәхетле иттереп, аның бер кылган дугасы һәм бер әйткән рәхмәте безгә һәм безнең гаиләбезгә зур бәрәкәттер дип уйланыр вакыт җиткәндер җәмәгать. Уйланыйк, фикерлик, һәм дә инде Раббыбыз кушканнарны үтик, тыелганнардан тыелыйк. Инде ахирет сәгатендә
терсәгебезне тешләр хәлдә калмыйк. Раббыбыз алдына басып, Аллаға шөкер, без бит менә шушындай тормышта яшәп, мохтаҗларга игътибар итеп, әйләнә тирәбезгә үзебезнең йылы карашыбызны да куя алдык бит. Шөкер дип әйтерлек мизгелләргә үзебезне этәрик. Һәм Раббыбыз бездән дә, якыннарыбыздан да риза булып, шушы Рамазаннар һәммәбезгә дә игелек, сәгадәт булып торса иде. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Жұмға күні қайыр күні сәхифесіне кірішәбіз. Студиябызда қонақта Зәкәт Хайрия фонды қызметкері Динар Зиятдинов. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Бір атна тез өтіп кетем, шушы атна ішінде вақиғалар жиыламы, нешікірек яңалықларыңыз бар ма? Әлбәттә, инде біз әйткәнебезчә, біздің Зәкәт фондының Рамазан айы ол төп ай. Бу айда бит инде ярдәм итәргә теләүчеләр дә күбрәк, әлбәттә мохтаҗларның да өметләре зуррак. Шул сәбәпле без инде Рамазан айын ул безне ничек әйтик, Зәкәт Хайрия фонды гына түгел, гомумән мохтаҗларны Рамазан айы туендыра дип әйтсәк тә була, чөнки Рамазан айында җыелган ярдәм безгә мохтаҗларга ел дәверендә ярдәм итәргә булыша. Шара булып тора. Бүген ярдәмгә мохтаҗ бала ул кем булачак? Аны турында да сөйләп узыйк. Рамазан изге гамәлләр айы дигән марафон кысаларындагы киләсе бала ул безнең менә Кәбирова Илзирә, менә фотосы бар аңа. Бу фотода кичкенә күренсә дә, ләкин аңа 11 яшь. Ул инде безнең сәламәт булып туа, 7 айга кадәр сау сәламәт була, ләкин аның бер генә ни ул да булса аркасындагы мышцаның атрофиясе. Ягъни аның аркасының мышцалары зәгыйф. Шул сәбәпле аның менә шушындый ничек әйтик, арткы позвоночник дип әйтим инде, позвоночник умыртка сөяге, кәкрәя, шушындый деформация барлыкка килгән. Инде без инде ушбу гаиләгә сколиозның да ничектер, кыскасы атрофия дип атала, ләкин аның ниләре күптер инде. Аңа тоташ диагнозларын арасында тоташа. Булай инде ул үзе сөйләшә дә, бик әйбәт шундый ачык йөзле кыз. Аның әти-әниләре инде тырыша, анарга еш массаж да ясаталар, төрле курсларга йөриләр. Бездә инде әзрәк ошбу балага ярдәм итик дип инде сбор ачтык. 60 мең инде сборның суммасы. Әмне фидия садақаларын алар алып килә алалармы, менә шушы балага ярдәм итәм дип, әллә ул башка? Менә ул моментны мин хәзер бераз аңлатып китәм. Менә безнең бит инде бар фитр фидия дигән нәрсә, зәкят дигән нәрсә, бар садака дигән нәрсә. Алар әлбәттә безнең төрле кешеләргә, чөнки без гомумән кешеләр без бүленмибез милләтләргә, диннәргә, ләкин менә шәригатебездә инде бүленгән. Менә бу мәсәлән акчаларны без мөселманнарга бирә алабыз, ягъни менә шушы авыру балаларга. Буларын инде башкаларга бирә алабыз. Һәм инде агырда кеше фитр фидияләрен китерде икән, без әлбәттә 20 баланы алабыз да, инде менә шушы фитр фидиягә зәкәткә туры китереп, инде аларга ирештерәбез. Алар арасында Кәбирова Илзирә дә инде. Инде башка балаларга башка шушы ниләрдән инде акчалардан. Монда мәшәкать юк. Ярдәм итү усулларын тагын бер тапкыр искә төшерик. Ярдәм итү усуллары иң кулай һәм игади усул ул безнең сайтыбыз аша zakat.rtn.com. Инде икенче усул ул да булса инде SMS аша ул 7715 кыска номерына закат сүзен язып, инде буш ара калдырып һәм кирәкле сумманы күрсәтеп, инде шушы номерга 7715 номерына SMS юллый алабыз. Әгәр дә буш урын калдырып сумманы күрсәтмәсәң, инде SMS-ның бәясе 50 сум була инде. Булай шулай ук шул 7715 номерына закат сүзеннән тыш ифтар сүзен язып, инде шулай ук мәсәлән яисә садака сүзен язып, шулай ук җибәреп була, шулай ук ярдәм килеп җитә 7715 номерына. Һәм инде иң кулай усулларның соңгысы ул да булса безгә белешмәләр өчен телефон аша шалтыратып белергә. 225 33 22. Адресыбыз Тукай урамы 89. Телефона тамыр. 225 33 22. Yazып өлгергәннәрдер дип уйлыйм. Сезгә бик зур рәхмәт, игелекле эшләрегез кабул булсын. Бигрәк тә изге Рамазан аенда.
Студиябызда қонақта педагогика фәннәре кандидаты, автор башқаручы, Татарстанның атказанган артисты Ильяс Халиқов. Хайырлы көн, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Иң беренче Ильяс тәбрик итәбез үзебезнең коллегалар исеменнән, шушы яңа исем белән бәрәкәте булсын, дәвамлы булсын. Амин, әҗере булсын барыбызга. Амин. Гадәттә эстрада артистларына бирелә торган исем иде. Хәзер инде менә дини җырлар башкаручыларга да бирелүе бик күркәм гамәл бит. Дөресендә дә шулай килеп чыкты инде. Менә мөселман ислам мәдәниятен һәм шулай инде татар халкына менә гырфатларын саклап калган өчен һәм әлбәттә үзебезнең Россия күләм татарларга шушыны җиткергән өчен рәисебез Рөстәм Нургали улына шундый матур исем алу үземә дә, гаиләмә дә һәм дусларыма да бик куанычлы хәбәр булды. Хатын белән кайткач сөенечтән 2 көн җыладык. Бик сөенечле булды. Иншалла дәвамлы булсын. Сөенеч яши ул һәрвакыт үзен аклый торган әйбер. Һәм әлбәттә сорыйсы килә сезнең иҗатның киң кырлы икәнен әйтеп, сез бит әле дини театр алып бара идегез. Аның язмышы ни хәл, ничек иҗат итәсез? Аллаһка шөкер, менә әле бу көннәрдә генә без Балык бистәсе районына, шулай ук инде Лаеш районына чыгып, гастрольләр куеп кайттык. Дип әйтсәм дә шулай инде 2 авылда. Халыкка инде ул безнең яңалык та, чөнки мине бит инде күбрәк мөнәҗәтләр җырлый дип уйлагач, мөнәҗәтләр тыңлабыз микән дип киләләр. Алар инде килгәч спектакль, концерт карап кайтып китәләр. Халык әйтә, икенче килсәгез, зинһар өчен үзебезнең балаларыбызны, аныкларыбызны алып килер идек. Шәп булды дип сөенеп кайтып китәләр инде. Аллаһка шөкер, менә минбәр аның исеме дә бит инде. Минбәр дигән сүз безнең Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям минбәргә барып басып сөйләгән бит инде. Вагазларын, насихатларын. Хәзер вакытта мәчетләрдә минбәр тора бит. Менә эштәлеге дә һәм инде максаты да шул. Менә бу эшләребез аша иң кирәкле, иң хәерле сүзләрне шушы үзебезнең концертыбыз, спектакльбез аша җиткерү. Әлбәттә, һәр вакытта да без бит инде булырга тиеш. Менә кайда гына эшләсәк тә, нинди генә җирдә яшәсәк тә, бу эшебез белән без Аллаһ Тәгаләгә ризалыгын иша алабызмы дип. Артистмы, укытучымы, җитәкчеме, шуны уйласак иде. Менә шуңа күрә бигрәк тә Рамазан айларында да әйтәсе килә бит. Менә Рамазан вакытында күп кенә төрле сораулар бирәләр. Рамазан аенда авызны ничек ачарга, кая оештырырга, ифтарны ничек оештырырга дип иң бишәр әйтәсебез килә бит инде. Үзегезнең ниятегез изге булса, кабул була дип. Шуңа күрә изге ниятләрдә йөрсәк, иншалла, башта яхшы булыр дигән теләктә торам. Амин, шулай булсын, иншалла. Һәм әлбәттә инде мөнәҗәтләр дип үзегездә әйтеп уздыгыз, аларны бит инде сез ташламыйсыз, җырлыйсыз, өйрәнәсез. Яңалары табыламы, нашитлар өйрәнәсезме, ничек кирәк, репертуар ничек туплана? Репертуар, Аллаһка шөкер, хәзер инде үзебезнең генә дини җырлар белән генә түгел, хәзер инде башка авторларны да кулланабыз, чөнки безнең үземнеке бер 35-40 тирәсе бар инде дини җырлар. Тормыш иптәшем Нурфия белән иҗат ителгән җырлар инде. Ул шигырьләрен иҗат итә, мин көйен иҗат итеп. Һәм әйтәсебез килә, күп кенә авторларыбыз Ильяс энем, Ильяс туганым, Ильяс безнеке дә менә шундый җырлар бар. Син матур башкарасың, башкара алмассың микән дигән сүзләр килгәч инде. Тыңлагач күңелгә ята да һәм аннар башкарабыз. Шамашлыкларга кирәк. Әйе, Аллаһка шөкер. Аларны да башкарып, менә бер икесен әле бу көннәрдә генә иҗат иттек. Тиздән Алла бирсә, экраннарда яки инде радиоларда күренер дигән теләктә торам. Иншалла булсын. Әмма әлеге өлкәдә сез иҗат юлыгызны башлаганда бик күп кеше юк иде. Хәзерге вакытта инде яшьләр дә тартыла башлады нәкъ әлеге жанрга. Әйе, бик дөрес әйтәсез. Хәтерем ялгышмаса, Мәүлид аенда менә мин нәкъ сезнең хәерле тапшыруына Илдар абыяна килеп, беренче булып дини җырны җырлаган 2011 ел иде ул. Аны архивта саклыйсыздыр инде сездә. Бәлки мин үземдә дә бар инде ул. Бу вакытта әле бу дини җыр, мөнәҗәт, нәшид дигән сүзләр бик сәер яңгырый торган иде халыкка, чөнки мөнәҗәт дигәч, мөнәҗәтне кемнәр көйли? Әбиләр, бабайлар һәм инде ялга чыккан үзебезнең татар халкы дип әйтәсем килә. Ул заманда профессионаллардан ике генә кеше, Зөһрә ханым Сәхәбиева белән Миңгол абый гына иде. Миңгол абый һәм Гөлзада апа. Шулай ук инде Радикдин Әхмәтов безнең инде Башкортстан Республикасыннан. Шул 3-4 кеше. Әйе, шул 3-4 кеше. Һәм шулай Аллаһның рәхмәте, менә хәтерләсәгез, 30 ел элек безнең бит әле хәләл кибетләр дә җыгый. Мөселманча киемнәр дә җыгый. Никахлар да шулай бик матур бармы иде. Хәзер күпме үзгәреш? Нинди генә үзгәреш, менә шушы 30 елда 90 елны башлаган үзгәрештән соң безнең инде менә дини җырларыбызның да шулай эстрада сәхнәсендә күренүе бик сөендерә. Күп кенә инде эстрада артистлары хәзер күчә башлады бу жанрга. Аллаһка шөкер, менә күптән түгел генә шушы көннәрдә инде артистлар белән ифтарда оештырып алынды.
Аллаға шүкір, аларға да шушы сүзләр әйтелде инде. Дини җырлар, мәгънәви җырлар, әхлакый, әдәби җырлар җырлагыз дип. Чөнки менә бу җырлар аша без үзебезнең милләтебезгә дә хезмәт итәбез, һәм әлбәттә үзебезнең динебезне дә дәгъват кылган булып чыгабыз. Аллаһ рәхмәт итә. Иншалла алга таба да шул юлдан тайпылмаска насыйп булсын, әҗерләр, саваплар үзегезгә дә ирешсен. Самара тарихи мәчетендә Рамазан айы дәвамында һәр көнне икенде намазыннан соң Коръән укыйлар. Көн сайын бер җүз укыла. Коръән хафиз Самара тарихи мәчете имам хатибы Наил хәзрәт Биктаев укый. Бу хакта Самара татарлары сайтында хәбәр ителә. Милләттәшләребезнең дини тормышында тагын ниндирәк яңалыклар бар? Булар хакында гадәттәгечә Ләйсән Гайнуллина сөйләп узар, сүз аңа. Хәерле көн, мөхтәрәм дин кардәшләребез, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләр. Рамазан мөселманнарның көтеп алган изге айы. Аның мәгънәсе көндез ашаудан, эчүдән тыюлына түгел, рухи көчне ныгыту, нәфесне тыя белүгә өйрәнү диелә изге китапта. Кабатлаудан иман искерми ди халык. 30 көнлек уразаның мәгънәсе турында Чиләбе шәһәренең Исмагыйль мәчете имам хатибы Габдрәүф хәзрәт Гаффаров сөйләр. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Уразаның менә шул максаты кешенең менә шул тәрбияләү һәм кешенең менә рухи көчне ныгыту, нәфсеңне тыя белергә өйрәнү. Чөнки гынаһ кылуның да күпчелегенең сәбәбе менә шул кеше үзенең нәфсен тыя алмавы аркасында. Безнең бүтән проблемаларыбыз шуның белән бәйле дисәм дә була. Чөнки кеше бит гынаһны кыла, гынаһ икәнлеген белмәгәнлектән дә түгел. Кеше бит белә бит инде, кешене рәнҗетергә ярамаганлыкны да белә, кеше малына булай тию инде, урлашу булсынмы, зина кылу, бу нәрсәләр, гайбәт сөйләү, бухтан булар, моның ярамаганлыгын һәрбер кеше дә белә белүдән. Ләкин ни өчен кешеләр менә шул гынаһны эшлиләр? Чөнки кеше менә шул үзенең нәфсен тыя алмый, үз нәфсенә хуҗа була алмый. Менә ураза безне менә шул нәфсне җиңәргә ярдәм итә һәм нәфсебезне тәрбияләү өчен бирелгән. Ул 3 дәрәҗәдән тора. Имам Газали, бөек галимебез Имам Газали аны шулай дип безгә менә бик әйбәт итеп аңлаткан. Беренче баскычы бу менә ашау эчүдән һәм ир белән хатынның якын булуыннан тыелып торулары инде. Безнең хайван табигатыбызны җиңеп үстен булу беренчесе. Икенче өлеше аның телебезне саклау. Һәм ягъни нашар сүзләрдән, кешеләрне рәнҗетүче сүзләрдән, гайбәт сөйләүдән һәм менә кешеләргә зыян зарар китерә торган эшләрдән тыелу. Бу уразаның икенче өлеше. Һәм өченче уразаның дәрәҗәсе бу нашар уйлардан һәм фикерләрдән тыела белү. Ягъни нашар уйлар әгәр килә калса, аларга ябышмаска, күбрәк күңелебезгә яхшы уйлар белән, матур, изге, саф хисләр белән тутырырга тиешбез руханиятыбызны. Менә бу да инде уразаның иң авыргы өлеше шушы була инде. Кемдә кем шушы дәрәҗәгә җитеп, аның хәтта уйлары да чиста, саф булса, башкалар турында нашар уйлаулар тыела торган булса, ул кешенең менә уразаның тулысынча менә бәрәкәтен алган һәм тулысынча үзен тәрбияли торган кеше була инде. Пәйгамбәрбез әйтә, шайтаннар да богаулана дип әйтә Рамазан айында. Бу нәрсә дигән сүз, димәк ки, монда шайтанны гаепләп булмый инде. Ул гаепле дип үзебезнең кылган гынаһларыбызны аңа гына сылтап дөрес булмас. Монда эш үзебездә икән димәк, үзебезнең нәфсебездә. Никитина татар телендә әйтсәң Рәдүт авылы, Сарыкташ районында 10 татар авылының берсе. Башка авыллардан аермалы буларак Салада күп төрле һәйкәлләр, таш такталар бар. Истәлек билгесен урнаштыручы Оренбург шәһәренең Хөсәйния мәдрәсәсе мөгаллимәсе, төбәк тарихын өйрәнүче Хәзирә Гыйззәт кызы Абдулманова теманы Оренбургтагы үз хәбәрчебез Фирүзә Әбсәләмова дәвам итәр. Беренче агач мәчет бу җирлектә 1777 елда төзелә.
Авыл Сакмар елгасы буенда урнашканлыктан ярлары ишелә һәм мәчет башка урынга күчерелә. Хәзерге таш гыйбадәтханәгә 204 ел. Инкыйлабка кадәр 2 мәчетле булган җирлек Совет чорында иман йортыннан башка гомер итә. Узган гасырның 90-нчы елларында гына авылда әлеге таш мәчет цикләндерелә, манарага ой калка. Авыл тарихын, танылган кешеләре хакында истәлек таш такталары буенча белергә була. Икесен берничә ел элек туган авылында данлыклы якташларының исемен мәңгеләштерүче, төбәк тарихын өйрәнүче Хәзирә Абдулманова урнаштырды. Шуларның берсе мәктәп диварында. Губайдулла Радуди 1896 елны туып, 1912 елны вафат була. Ул шагыйрь, инкыйлабка хәтле Хөсәйния мәдрәсәсендә мөгаллим хәлфә булган. Хәзирә ханым авыл зиратында Губайдулла Радудиның кабрин таба һәм кыршап ала. Аппак ташта гарәпчә язылган аның шигырьләре. Таш үзе генә мискин генә булып тора иде. Мин аны чардуган белән кыршауладым. Нинди таш икәнен белмиләр иде. Янына тагы бер таш куйдым, татарча язып. Менә шул ак ташта гарәпчә язылган аның шигырьләре. Кеше үлгәч, аңа маллар, гаиләләр дә кирәк булмас. Гамәлләр, изге хәлләр тик булыр кабриләдә юлдаш. Икенче тактаны ул шагыйрь Төхфәт Чинәкәгә урнаштырды. Таштакта шагыйрь яшәгән йорт урынында. Мәктәп укытучылары Тыкмамбетовлар ие диварында урын алды. Ул 1893 елны туган, 1959 елны вафат булган. Ул безнең шагыйрь, шулай ук мөгаллим хәлфә, инкыйлабка хәтле Хөсәйния мәдрәсәсендә укыткан. Муса Җәлил Хөсәйния мәдрәсәсендә укыганда, балачакта уларны үзенә ала, ашлыктан коткара. Алар бергә яшиләр бер квартирада. Шигырь яза башлаган вакытта ул шигърият юлында аның җитәкчесе була. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматлары менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Орча, Лаеш һәм Югары Ыслан районнарында Татарстанның халык язучысы Нурихан Фәттахның 44-нең май айында дигән повесте буенча фильм төшерелә башлады. Фильм Бөек Ватан сугышы чорында тыл хезмәтчәннәре хатын-кызларның авыр һәм катлаулы язмышына багышланган. Картинаның төп максаты яшь буында тарихка һәм кешелеккә карата мәхәббәт тәрбияләү, шулай ук тыл хезмәтчәннәренең батырлыгын мәңгеләштерү. Фильмның режиссеры Александр Долгов әлеге кино өчен актерларны сайлап алу 4 мәртәбә уздырылды дип раслый. Димәк, эшкә ныгытып, җитди рәвештә киришкәннәр. Татарстанның Орча, Лаеш һәм Югары Ыслан районнарында Нурихан Фәттахның 44-нең май айында дигән әсәре буенча тулы метражлы фильм төшерелә. Әлеге проектны тормышка ашыруда Орча һәм Лаеш районнары хакимиятләре зур ярдәм күрсәтә. Фильмның премьерасы 2024 елның март айында булачак. Язучы Нурихан Фәттахның 44-нең май айында әсәре повесте мине кайчан кино төшерергә этәрде. Ул 2016 елда. Мин аны укыгач, мин уйлаган идем, бик әйбәт кино булыр иде бу әсәрдән дигәндә. Һәм менә узган ел Мәдәният министрлыгының гранты белән без шушы эшне башларга булдык. Бу әсәр бүген көндә бу бик актуаль әсәр. Анда сугыш елларында хатын-кызларның, кыз балаларның, яшь кызларның урман кисүләре, торф чыгарулары, аларның фронт ишен эшләүләре күрсәтелә. Шул ук вакытта менә батыр хезмәт, авыр язмыш, ничек дип әйтим инде, яралы язмышлар дип әйтик инде. Менә шушы хатын-кызларның батырлыгы да, фидакарлыгы да күрсәтелә инде. Бу миңа калса менә шушы тыл хезмәтчәннәренә, бигрәк тә хатын-кызларга үзенә күрә бер истәлек, бер һәйкәл шикелле булыр дип уйлыйм мин бу фильмны. Кеше язмышы, бигрәк тә сугыш вакытында ул бик кызыклы һәм катлаулы да. Ул бүгенге яшь буынга бик кирәк дип саныйм. Чөнки яшь буын тарихны, шул элеккеге сугыш авырлыкларын бүген белми, ачлыкны, ялангачлыкны белми, бушка эшләүне белми дип әйтик инде. Менә бу әсәр шуны күрсәтә инде. Безнең художникыбыз Казаннан, мин Казаннан.
артистларыбыз барсы да Казанныкылар, Камал, Кариев театр артистлары, Тинчурин театр артистлары. Біз аларны 3 кастинг, 4 кастинг үткәреп сайлап алдык. Героиняга бик күп безнең кешеләр килде, но без аларга булдык Резда Саляховна Тинчурин театрыннан. Чөнки аның менә характеры, сәхнәдәге яшәеше менә шушы героиняга бик туры килә инде. Һәм бик яхшы булды дип саныйм. Авторның хатыны Табибә Руфина Фаттахова кастингларда катнашты һәм актерлар сайлап алуда үзенең фикерен әйтте. Һәм безнең фикер аныкы белән туры килде дип саныйм инде. Аллага тапшырып, бик зур проектка тотындык. Нурихан абыйның 44-нең май аенда дигән повестина. Әлеге повест буенча студент чакта үзектә куйган идек. Шуңа күрә әлеге повест күптән инде күңелдә йөри иде һәм менә ниһаять Саша Далматов тарафыннан шушындый зур фильм төшерелә. Мен бұл проектта, кино проектта деп әйтегенде, бригадир Гайзулда Олен башқарам. Мында енді білгендегіше суғыш шыры. Біз әйтегенде қатын қызар бригадасы, суғышқа утын кесе, урман кесе біз бетінде. Әлбәтте шартлар бик ауыр, бик ашау яғыннан менә ул ішші қызларға күніне 600 грамм икмәк бирелә. Барлығы ашау жетмей, іш бик ауыр енді, қатын қыздар үшін бигерәк тә. Мында енді әзірәк әйтсәк, әсәр бойынша алар 6 айға деп кетірәләр дә, бұл қатындар енді ел ярым. Менә минем қолымда 6 сыбызғы, менә бұл минем бригадир Гайзулданың қызларны ашқа шығара тұрған реквизит, обед тағыты менә. Менә шуны көтәләр алар. Изге Рамазан айы бара һәм мәчетләрдә, иләрдә ифтар ашлар уздырыла. Бу бик күркәм һәм саваплы гамәл. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям бер хадисендә кем ураза тотучыларга ифтар мәҗлесе үткәрә, ул ризыкландырган һәммә кешенең ураза савабы авыз ачтырган кешегә дә языла диелгән. Ифтарлар уздыру бик күркәм гамәл. Бер атуда 2 куян дисәң дә ярыйдыр, 2 көймәнең койрыгын бер юлда тоту дип әйтсәң дә ярыйдыр. Мәктәпләрдә менә шундый мәҗлесләр уздыру һәр яктан да отышлы. Сабый балалар дини традицияләребез, гадәтләребезне белеп үсә һәм әлбәттә аларга менә дигән әхлак тәрбиясе. Мөселман кешесе өчен аеруча фазилетле айларның берсе Рамазан, ураза айы, сабырлыкны, тәкъвалыкны, истиқамәтне сынау чоры да ул. Рамазан айында кылган һәрбер изгелек өчен Аллаһы Тәгалә әҗерне бихисап мәртәбә арттырып бирә ди остазларыбыз. Шуңа күрә мөселманнар әлеге шәрифле айда күбрәк изгелекләр кылырга омтыла. Бүгенге бу чарабыз әлбәттә безнең мәктәпнең концепциясына нигезләнә инде. Безнең мәктәп халыкара мәктәп дип санала, ләкин ул инде халыкара шушындый ценностьлар, ягъни кыйммәтләргә таянылган укыту, тәрбияләү дигән принциплар, шундый концепциялы мәктәпләрнең бер мәктәбе дип алабыз инде без. Безнең Англиядагы комиссия бу мәктәпне шушы шартларга туры киләме, килмәвен тикшереп, шушының нигезендә инде шушы VBA дигән әйбер, Value Based Education дип атала инде. Шушы сертификатны биргән. Әлбәттә без Англия яки башка илләрнең кыйммәтләрен үзебезнең Татарстаныбызда бирү дөрес нәрсә булмас иде. Шуңа күрә без һичшиксез бүгенге көндә үзебезнең халкыбызның культурасын, традицияларын, гырыф-гадәтләрен нигезендә әхлак кагыйдәләрен һәм башка шушындый кыйммәтләрне үзенә эшереп, ишенә ала торган шундый тәрбия һәм укыту системасын оештырабыз инде мәктәбебездә. Һәм шуңа күрә әлбәттә безнең милләтебезнең, халкыбызның бүгенге көндәге изек кашлары дибез инде шушы ханымнар һәм инде Аккалфак оешмасы әлбәттә беренче чиратта алар шушы эшне тиешле дәрәҗәдә оештырып йөриләр инде дөнья күләм.
Шуңа күрә әлбәттә инде һичшиксез аларны шушы Рамазан айында шушындый авыз ачу мәҗлесләренә чакырып, аларга да шушындый үзебезнең эшне күрсәтеп, алар белән бергәлектә, бергә шушы эшне оештырырга һәм инде халкыбызга шулай хезмәт итәргә дигән ният белән эшләнгән чарабыз. Мәктәптә әлеге чараның үтүе гомумән балалар эчендә күңелле күркәм тәрбия үрнәге буларак та зур савап. Биредә без киләчәк буынга шуны аңлату, дөньяви да, дини дә белем һәм тәрбия алып барылу мисалларын күзәтәбез. Шундук татарча җавап бирәләр. Менә тел белү, тел дибез. Аларның беренче классының берсе рус классы булып тора. Алар да кергәчтән безгә татарча сөйлиләр. Менә шәхси мәктәп biz инде күп регионнарда, чөнки без бөтен дөнья татар хатын-кызларның акыл оешмасы 17 чит илдә, бүгенге көндә 42 регионда һәм инде Татарстанның бөтен шәһәрләрендә һәм шул вакытта районнарында эшләп килә бүлекчәләр безнең. Һәм шул вакытта бер Башкортстанда гына да безнең 62 бүлекчәбез бар. Оренбургта гына 18-19 районда бар бүгенге көндә. Шуңа күрә ул әле һәрбер җирдә бер дигән сүз түгел, ул һәрбер җирдә ничә. Чөнки безнең хатын-кызларыбыз бик актив. Шул ук вакытта безнең һәрберебезне үзебезнең милләт язмышы борчыйдыр дип уйлыйм мин. Чөнки алар тиз генә кирип китеп, тиз генә күтәрелеп китмәс иде хатын-кызлар. Бүгенге көндә оныкларыбызның да, балаларыбызның да үз телебездә сөйләшмәүләр дә борчый безне. Иң беренче аның өчен кызлар нигенә булмасын, гырыф-гадәтләребезне, йолаларыбызны белү кирәк. Әгәр дә без балаларны гырыф-гадәтләргә тәрбиялибез икән, үзгәреш шундук булачак. Рамазан айында ураза тотучы кешене ашату да гаять изге вә әҗер саваплы гамәл булып санала. Кемдә кем ураза тотучыны авыз ачтырса яки ифтар мәҗлесе оештырса, ураза тоткан кешеләрнең савабы ул кешегә дә язылыр. Әмма ураза тотучының савабы һич тә кимемәс диелә бер хәдистә. Бергә җыелып фикердәшләр, кардәшләр белән күңелле итеп мәҗлес үткәрүдән, күркәм нәсихәтләр ишетүдән дә рәхәт нәрсә юктыр. Манзара тапшыру өчен Динә Саттарова, Азалия Прокофьева. Әдәм баласының үз шәҗәрәсен, туган авылының, төбәгенең тарихын белү таләбе борынгы әби-бабаларыбыздан ук килгән. Шәҗәрә буыннан буынга тапшырылган, соңрак кәгазьгә төшерелеп, балаларга, анакларга мирас итеп калдырылган. Шәҗәрәләр безне үткәннәребез белән тоташтыра, кем булуыбызны ачыкларга ярдәм итә. Шул рәвешле Казан кооператив институтының Дәрдмәнд исемендәге мәдәният үзәгендә дә бу көннәрдә менә шундый шәҗәрәм дип исемләнгән зур ярыш бәйге үткәрелгән. Һәм сабый балалар да, үсмерләр дә бик теләп үзләренең нәселләрен, нәсел агачларын барлаганнар, нәсел тарихын ачыклаганнар. Бик изге кирәкле гамәл. Шәҗәрә төзү ру агачын һәм буыннар тезмәсен барлау белән генә шикләнми. Нәсел, гаилә тарихы ул ил тарихының да бер тармагы дигән сүз. Казан кооператив институтының Дәрдмәнд исемендәге татар мәдәнияты үзәгендә шәҗәрәм дип исемләнгән ярыш үтте. Ул инде 4нче ел уздырыла. Жанланганнан жанлана бара, чөнки кызыксыналар, үзләренең ата-бабаларының килеп чыгышы белән мәктәптә укытучыларда нык кына эшлиләр. Менә безнең заманда мондай үзенең нәселеңне өйрәнде дигән нәрсәнең заты да юк иде, ләкин менә хәзер үзенең борынгы бабаларың белән кызыксыну, аларны эзләү архивлардан һәм өлкән кешеләрнең истәлекләреннән эзләп, шуларны матур итеп кагазга яки башка материалга төшереп, хәзер укучылар шуның белән шөгыльләнәләр. Бу бик куанычлы күренеш. Ярышта катнашучылар асылда мәктәп укучылары, әмма араларында балалар бакчасына йөргән бер бала һәм медицина көллиятендә укыган бер кыз да бар. Барысы да бик зур, гаиләләре өчен әһәмиятле эш башкарганнар. Бу конкурска без бик узак әзерләндек. Моның өчен баштык без инде архивлардан үзебезнең нәселдә кешеләрен таптык. Һәм инде ахырыннан тагын үзебездән өстәдек шулай ук. Һәм инде бу бик вак эш, аңа инде шулай бик барлык детальләрне карап эшләргә кирәк. Һәм инде әйберләрне калдырмыйча, онытмыйча, буталмыйча язарга кирәк инде.
горурланырлык эш, чөнки без үзебезнең нәселебезне шуның белән дәвам итәбез, калган буыннарга тапшырабыз. Һәм инде бездән калган балалар, оныклар, оныкчыклар аны дәвам итер дип бик теләп торабыз инде. Bu konkursunda etkəş, min əsərlənə başladım, tuğanlar aşağı məlumat izley başladım. Həm min kitap tapdım, özümüzün tuğanımız Rayış Şahi, həm anda bizim şecerimiz var idi. Min şu şecerəni kullanıp, həm tuğanlar məlumatı kullanıp, öz şecerimi yasadım. Həm min öz işim bilan qanağat, çünki hər bir kişi öz nəslin, öz şecerəsin bunların bilirgə tiyиш dip biləm. Kim öz şecerəsin bilə, ул nəsil һәм халык бер кашында юкка чыкмый. Нургали бабай бик уңган кеше була. Ул парторгта, төзүчедә, сантехникта булып эшләгән. Бабайның әнисе Галгырия исемле. Бит үгү фабрикасында алдынгы төзүче булган. Мәктәптә туган ягны өйрәнү түгәрәгендә алып барам. Һәм балалар ничектә менә шундай иҗади эшләргә һәм шушы иҗади эш аркылы үзләренең тамырларын білсіннәр, күбрәк кызыксынсыннар өчен бүгенге көндә балаларны тарих белән кызыксындыру бик авыр. Менә шушы алым аркылы аларга аны сеңдерергә тырышабыз инде, ниндидер юлларын табып. Һәм менә бу шәҗәрә конкурсында катнашу өчен инде без алдан ук менә аның күрүгә үк инде мин балаларга әйттем, һәм балалар да бик теләп бу эшкә кушылдылар. Бабай bunlar шылбыры İsurga barıp tutaşa. Ул ağaç işin bik yarata. İsur minим әтием. Шәҗәрә төзү белән шөгыльләнү һәр кешенең тормыш юлына, күп санлы кардәш руның багланышларына ачыклык кертә. Андый эзләнүчән тынгысыз затлар гаилә тарихы аша үзенең кемлеген, чыгышын, туган нигезенең үткәнен генә түгел, ә бәлки әле халкының да бай һәм катлаулы тарихын ачыклый ала. Тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Быел Габлатуга исемендәге дәүләт премиясына 13 кандидат дага кула. Һәм шуларның берсен студиябызга кунакка да чакырдык. Студиябызда кунакта Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе, драматург һәм киносценарист, Туфан Миңнуллин премиясе лауреаты Мансур Гыйләҗев. Хәерле көн исәнмесез. Мансур әфәнде, менә сезнең 3 әсәрегез, сезнең сценарий буенча язылган 3 кино тәкъдим ителә. Исәнмесез, Күктау һәм Байгал. Менә автор буларак әйтегез әле, менә бу киноларның, бу әсәрләрнең уңышы нәрсәдә дип саныйсыз? Минемчә, аның уңышы беренчедән ихласлыкта, аннары һәр кешегә якын темалар анда, якын темалар. Чөнки менә Илдар Игафаров төшерде инде ул фильмнарны, ул гаҗәеп кеше. Аңа иң якын булган тема, мин аңладым инде, менә анализ ясагач, аның иҗатына, менә шушы фильмнарга ата һәм бала мөнәсәбәтләре. Менә бу тема һәр кешегә якын, һәр кешегә ул җитди. Шуңа күрә инде менә һәр кеше ул фильмнарда ниндидер үзенең язмышының ниләрен таба инде, ниндидер охшашлыгын, име. Шуңа күрә менә башка милләтләрдә аңлыйлар бу фильмнарны. Аннары икенче чиратта минемчә milli bulu bu Ildar bütün filmlerin Tatar mühiti nigizinde, Tatar atmosferi nigizinde tudura. Şuna göre bu filmler kızık Tatar milletine de, Tatar tamaşçısına da, başka milletlerge de. Çünkü başka milletler anda nidir yanlılık tabalar. Onlar bizim millet bilen tanışalar. Çünkü ol bit en yakın kinematograf, ol en yakın yol tanışı için, milletini biliyor için, iyi mi? Biz mesela bir kaçanda Якутияда булганым юк, Бурятияда булганым юк, Гәрчә мин фильмнар аша ул милләтләрне бик яхшы беләм дип саныйм. Менә минемчә шул нигездә төшерелгән фильмнар уңыш таптылар һәм бик күп фестивальләрдә, халыкара фестивальләрендә, Россия фестивальләрендә гран-прилар алды бу фильмнар. Бик зур кызыксыну тудырдылар. Зур татар кинематографының нигезе дип әйтсәк дөрес буламы бу фильмнарны? Шулай дип әйтсәк була, чөнки без бит буш урында тудыра башладык фильмнарны. Бер нинди безнең киностудия юк иде, бер нинди тәҗрибә юк иде. Без буш урында менә Илдар алынды, менә бу хәзер фильм төшерәбез дип бик күп энергия,
Кирәк инде бу фильмнар төшерү өчен. Аннары искә алырга кирәк продюсерлар әле бит акча, матди мәсьәләләр бар, име. Беренче фильмны Светлана Бухараева, аннары Миләүшә Туганова. Менә исәмсезне инде Илдар Гафаров үзе продюсер булып алынды һәм башкарды ул эшне. Менә иҗат төркеме ул фильмны популярлаштыруда роль уйный аламы? Менә сез Илдар Гафаров белән бик матур тандем ясадыгыз. Әлеге фильмнар уңышка ирешә. Менә иҗади төркем. Иҗади төркем беренчедән менә эш башлай бит инде режиссер һәм сценарист. Фикердәш булырга кирәк, фикердәш. Мин бит шактый күп сценарийлар язам, име. Илдар Гафаров укып чыга да, менә бу ошамый, аның күңеленә җатмый. Аннары менә без фикердәшләргә түгел, без әле дуслар аның белән. Шуңа күрә без бик күп аралашабыз милли темаларга. Аннары Илдар Гафаровның шундый бар сәләте, име таланты дип әйтим. Ул менә гади генә тема алып, име дөньяви проблемаларга чыга ала. Бу фильмнар бөтенесе дә име дөньяви алар нигезләнгәннәр бик гади менә гаилә темаларына, бигрәк тә инде менә исәмсез фильмы, име ул бердәмлек турында, милли бердәмлек турында, халыкның бердәм булуы турында. Һәм шуңа күрә бу мәсьәлә һәр халыкка якын. Һәр бердәмлек, гаилә бердәмлеге, гомумән милли бердәмлеге югала башлады бит инде хәзер. Менә шуңа күрә зур проблемалар күтәрә ала Илдар Гафаров, гаилә проблемалар аша. Менә бу фильмнарны без дә карадык, Мөселман кино фестивалендә дулкынланып, зур сөенеч белән караганым хәтердә. Ул ажиотаж, ул көндәрдәге халык керә алмыйча теге чиратлар торып караган кинолар идалар. Аннан соң бит әле менә ул башка төбәкләрдә дә күрсәтелде, Санкт-Петербургта, Мәскәүләрдә һәм башка җирләрдә. Менә андагы милләттәшләребезнең фикере ничегрәк? Мин гади әйтәм, кешеләр җылый чыгалар залдан. Менә бу минем өчен иң зур шатлык. Димәк, кешеләр безнең фикерләрне, безнең идеяны аңлаганнар. Кабул иткәннәр. Шуңа күрә менә бу алкышлар, менә бу минем өчен бик зур шатлык булды. Бүгенге көндә тагын нинди иҗат әсәрләре өстендә эшлисез? Киләчәккә планнарыгыз турында сорамыйча булдыра алмыйбыз. Менә мин бер сценарий яздым, Буз юлы дигән. Менә Илдарны ошатмады. Бу фильм аны Мәскәүдә төшерергә кирәк ди, безнең республикага туры килми диде. Менә хәзер уйланабыз инде. Илдар Гафаров аның планнары бик киң. Ул нәхәр кино өлкәсеннән әзрәк читкә китеп, театрда берәр пьеса куясым килә ди. Менә без шул пьеса турында уйлыйбыз. Аның исеме бар, ләкин әле сюжеты юк. 2 көн авылда дип атала. Ничектер шунда ук күз алдына килә. Сюжеты булмаса да. Юк, шәһәр кешеләре шундай традиция бар бездә, ниндер бәйрәмнәргә, бигрәк тә инде Сабан туйга авылга кайталар 2 көнгә. Шәмлә шунда 2 көн дәвамында булган вакыйгалар турында, нәхәр сюжет турында эзләнәбез инде. Бәлки ул 2 гомерлек тә көннәр булырга мөмкин. Шуннан да шулай. Ярар, инде тагын бер сорау. Мансур әфәнде, менә сезне һәр вакыт концерт залларында да, спектакльләрдә дә күрәбез. Әнә бүген дә шулай килгәнсез кара күзлек белән. Менә моның бер хикмәте бармы? Бар, моның хикмәте бар. Моңа без җавапны, хөрмәтле тамашачылар, безнең экраннарда күренгән QR-кодлар аша социаль челтәрләрдә күрә алачаксыз. Шуңа күрә безгә язылыгыз һәм әлеге сорауга җавапны ишетегез. Мансур әфәнде, без сезнең белән саубуллашабыз, иҗади уңышлар теләп калабыз. Җавапны әйтергә кирәкме хәзер? Алар әйтәбез. Нары. Рәхмәт чакыруыгызга. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә нигезсез рәвештә кешеләр турында яман уйлардан сакланыгыз, чөнки яман уйлар барлык изге гамәлләрне дә бетерә дигән. Шуңа күрә изге эштә булып, игелекләр кылып яшәргә язсын һәрберегезгә. Дөрестән дә шулай, җиһанда яз, киң итеп сулыйк һәм матур итеп яшик. Исәнлектә күрешергә. Сау булыгыз.